28 февраль көнне күренекле татар композиторы Хөснулла Вәлиуллинның тууына 110 ел тулды. Туган төбәгебезнең Байлар сабасында туып үскән шәхесне зурлап, балалар сәнгать мәктәбендә искә алып, онытырга мөмкин түгел дигән кичә үткәрделәр. Районыбызның балалар сәнгать мәктәбе күренекле якташларыбыз, музыкант композиторлар Хөснулла һәм Аллаһияр Вәлиуллиннар исемен йөртә. Хөснулла Вәлиуллинны искә алу кичәсе үткәрелгән көнне фаида, алар гаиләсе белән бәйле истәлекләр, экспонатлардан, яшь Хөснулла уйнаган уен коралларыннан, гаилә ядкәрләреннән торган күргәзмә әзерләнгән иде. Композитор туып үскән Тукай урамындагы 34-нчы йортта хәзерге вакытта райондашларыбызга яхшы таныш, лаеклы ялдагы укытучы Гөлзар Галиева яши. Ул композитор туганнары белән шын күңелдән горурлана. Бу мин яши торган Тукай 34-нчы йортта яшим инде мин. Мен анда яши башлаганмын 2 яшьтә. Туган җирем минем 2нче җирдә. Әти сугышка киткән, әни тиф белән авырганда, шушында әби белән бабай алып кайтканнар. Әби белән бабайның урман чистартып салган нигезләре ул. Шунда алар яшәгәннәр, гомер иткәннәр, менә аларның 5 балалары үскән. Аллаһияр абыйның әтисе Гарифулла абый, аннан соң Зиннәтулла абый, ondan soň Habibi Rahman abay, менә Гөлнараның babasının, әбисенең әтисе була инде ул. Ondan soň булган әни Сәгъдия, ondan soň Хөснулла абый. Казан музыка училищесы укытучысы, театрлар белән даими элемтәдә торучы Хөснулла Вәлиуллин татар халкына 200ләп җыр һәм романс, 30дан артык спектакльгә музыка, тынлы оркестр өчен 6 марш, Самат һәм Дин буенда операларын калдыра. Балалар сәнгать мәктәбе коллективы кичәне әзерләү барышында композиторның мирасын барлый, туганнары белән элемтәгә керәләр, ул иҗат иткән җырларны өйрәнәләр. Күренекле шәхесләр Хөснулла һәм Аллаһияр Вәлиуллиннар багышланган әлеге чарага без бик зур дулкынлану белән әзерләндек. Инде районыбыз, мәктәбебез горурлы булган хәзинәне сезгә укучылар без дөрес итеп җиткерү безнең бурыч. Шуны күз алдына тотып, без инде аларның нәсел шәҗәрәләрен барладык, туганнарын, дусларын эзләдек, дәвамчыларын эзләдек. Бүгенге көндә Тахир Хөснулла Вәлиуллинның улы Тахир абый, әнисе Әминә апа белән Казанда яшиләр. Безгә аларның гаиләсе белән дә очрашырга, аралашырга насыйп булды. Тахир абый әтисенең портретын гына күрәсез, безгә мәктәбебезгә бүләк итеп бирде. Укучылар, сез безнең шушы мәктәптә укуыгыз белән горурланып, киләчәктә алган белемнәрегезне нәтиҗәле итеп кулланырсыз дип ышанам. Әлеге чараны ачык дип белдерәм. Казан музыка училищесын тәмамлаган яшь композиторның якты хыялларын Бөек Ватан сугышы каплый. Исән-сау сугыштан кайткан композитор җиң сызганып эшкә керешә. Нәтиҗәле хезмәте өчен ТССР һәм РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе исемнәренә 1989 елда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Кичә барышында балалар сәнгать мәктәбе укытучылары Гөлназ Дәүлиева, Зилә Зәйнетдинова башкаруында Рәшит Әхмәтҗанов сүзләренә Акшарлаклар, Хәйвахид сүзләренә Саба җыры яңгырады. Скрипкачы Диләрә Вәлиева Ямләнә Казан, Яшьлек килә җырларын башкарды. Хореография бүлеге укучылары Кошлар тынды, урманнарга бардым җиләккә биюләрен тәкъдим итте. Баянчылар ансамбле, фортепианода уйнаган укучылар Хөснулла Вәлиуллинның көйләрен яңгыратты. Кичәгә композиторның кунак булып чакырылган туганнары Гөлзар Галиева, Дилүс Вәлиуллин үзләренең хатирәләре белән уртаклаштылар. Без Хөснулла абый ягына әти белән кунакка бардык Казанга. И вот шунда кабинетына кирдек, менә мин аның менә бу фотографияларында да күрдем, шул пианинолар, ноталар булды. Әйдәгез кирегез рабочий кабинетка дип, безнең рабочий кабинет аның шул пианино тора торган җир, стендә аның нота дәфтәрләре иде.
и кырыдастерлен минеле исте скрипка ятадыр. Бу ди минем улымның язныгы скрипкада уйнау дип. Аннары шунда не мәктәп кысылабый бер нәрсә уйнап күрсәтегез әле, минем мәктәп тыңлыйсы килә. Хәзер менә минем ди яңа яза торган кием бар ди. Аны әле мин bir kişide ишетмәдем, менә хәзергә уйнап күрсәтәм дип, әти белән икебезгә менә шуны уйнап күрсәтте ул. Композиторны искә алу кичәсе, аның әсәрләрен тыңлап, презентациядан фотосурәтләр карау белән аралашып барды. Композитор, музыка белгече Хөснулла Вәлиуллинның иҗаты онытылмас ядкәр. Ул якташларының, гомумән, музыка сөючеләрнең олы горурлыгы.